Эфирда хәбәрләр программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Ишек алдындагы җыелыш сугыш белән тәмамланган. Дергать, бить и перевернули меня, соответственно, через забор. Завойский урамы 25-нче йорт алдындагы балалар майданчыгында нәрсә бүлгәннәр? Фәрүзә Мәҗитова репортажында. Бөек Ватан сугышы һәйкәле ни өчен куркыныч хәлдә? Просто обидно. Түбәнкама районында Нияз Рахман булып кайтты. Теләшедә сыйыкландырылган газ чыгаручы завод төзеләчәк, Кабан күленә нанопорошок сипмәкчеләр. Делаем эксперимент. Озеро Кабан в этом году мы отработаем с вами. Татнефтехиминвестхолдинг җәмгыяте утырышында нинди яңа проектлар турында сөйләштеләр. Гөлназ Сайфетдинова. Йөк автомобиле, автобус, трактор барысында табигый газ белән. Газ экономичный. Табигый газ белән йөрүче яңа техникаларны Илдар Сафиуллин да карап кайтты. Казанның Завойский урамында килеп чыккан хәлне тикшерүгә бүген прокуратура белән УБЭП кушылды. Исегезгә төшерик, йорт ишек алдындагы җыелыш сугыш белән тәмамлана. Җыенда катнашучыларга билгесез кешеләр ташлана. Монда яшәүчеләр әйтүенчә, алар үз йортлары белән үзләре идарә итәргә тели. Әмма моңарча йортка хезмәт күрсәткән идарә компаниясе белән уртак тел табылмый. Комсервис оешмасында исә башкача сөйлиләр. Ике якны да Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Начали пинать по рукам, ногам. Надежда Григорьева ул кичне күрмәгәнен күргән. Җыелыш уздырганда 3 машина белән билгесез 10 егет килеп халыкка ташлана. Бу хәлне ишек алды видеокамералары төшереп алган. То есть на данном видео как раз таки и видно, что первое... Бу видеода күренә, мине койма аркылы алып ташладылар. Без беребез дә мондый хәлне көтмәгән идек. Яныбызда балалар уйнап йөри. Бу 90нчы еллардагы ишек алды сугышларыннан да ныграк булды. Кыйнап китүче егетләрнең кайдан булуын халык чамалый. Я вот стояла вот так же спиной. Мин менә шулай аркан белән тора идем, нефть машинасы килеп туктады. Аннан идарә компаниясе кешесе чыкты. Аның йөзе таныш, аның безнең җыелышларда катнашканы булды. Завойский урамы 25-нче йорт төзелеп беткәч тә, аңа Комсервис идарә компаниясе хезмәт күрсәтә башлаган. Узган ел яшәүчеләр алардан баш тарта. Завойский урамы 25-нче йортта яшәүчеләр күршеләренә карап үз йортлары белән үзләре идарә итәргә булган. Монда торак милекчеләре ширкәте оештырганга 2 ел ярым. Бу вакыт эчендә хезмәт күрсәтү күпкә яхшырды ди фатир хуҗалары. Өстән дә монда чисталык, подъездларга менә шундый ишекләр куелган. Иң мөһиме, фатир өчен түләү кимеде диләр. У него 2 квитанции, которые мне сейчас приходят, и как бы... Минем 2 фатир бар, 2 квитанция килә. Берсенә Комсервис хезмәт күрсәтә. Анда бер бүлмәле 44 квадрат метрлы фатирга без кышын 4000 ярым түлибез. Ә монда тсны без мәйданы 2 тапкыр зуррак. 3 бүлмәле фатир өчен кышын 6000 чыга. 21-нче йортта яшәүчеләрдән күреп 25-тәгеләр дә 1 ел элек ТСН төзүмәкче була. Тик ширкәт төзелеп 10 ай эшләгәч вәкаләтләрен җуя. Бу елның 15 августыннан Комсервис компаниясе йорт белән идарә итүне кабат үз кулына алган. Компаниядә 21% халык бизнес сайлады дип баралар. Ә йортта яшәүчеләрнең кайберләре моны ялган ди. Алар гаризаларга кул куймадык ди. Ширкәт җитәкчелеге әйтүенчә, теге кичне җыелышта идарә компаниясенең бу ялганы фош ителгән янәсе. Шуңа да билгесез егетләр кәгазьләрне йорткалап ташлаган. Это было нападение. 23 сентябрьдә булган бу сугыш менә шушы документларны юкка чыгару өчен махсус оештырылган һөҗүм иде. Комсервис оешмасында безнең гаип юк диләр. Шул ук вакытта Завойский урамы 25-нче йорт ширкәте белән бәрелешләрнең еш булуын яшермиләр. Сотрудники подрядной организации не могли попасть в подвалы, Безнең 8 подряд оешмасы бар, шул оешма хезмәткәрләренә андагы йорт ширкәте һәр даим эшләргә комачаулый. Алар я счетчик соннарын алырга комачаулый, я подвал ишегенә йозак салалар. Бу инде күптәнге конфликт. Замокларга шырпы белән не тутралар, клей тутралар, то вообще ваталар замокларны, в общем, эшләргә безгә комачаулыйлар. Йорт белән идарә компаниясе арасындагы низак судта да карала. Карарлар да бар. Әйтик, тиешенчә хезмәт күрсәтелмәгәнлектән Комсервис оешмасыннан Завойский 25-нче йорт халкына 2 миллион 800 мең сум түләргә тиеш. Хәзерге вакытта лиге конфликт тикшерелә, кемнәр катнашканлыгы ачыклана. Сугыш белән тәмамланган бу җыелыш аяз көнне яшен сугу кебек булган. Аның очы акчага барып тоташа. Акча дигәндә акыл түгел, беләк кирәгрәк булып чыга түгелме? Хәзер тикшерүгә прокуратурада УБЭП тә алына. Димәк, бу темага без тагын әйләнеп кайтырбыз әле. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Мәңгілік утқа супмақны шүп үлен басқан Бейік Отан соғышы хайкәлі ташланды хәлде. Түбәнкам районының Сарсаз білән деген ауылында яшәүчеләр шаң суға 40 ел дәвамында берде бір тапқырда ремонт булмады диләр. Җимерелеп барган хайкәлне күреп, йөрәкләре әрни. Борчуын алар журналистлар белән уртаклашты. Кем җаваплы булуы хакында алдагы репортаж. Вот с 9 мая все осталось и никому не надо. Высохло. Кырган виноклар җимерелеп барган хайкәлне шүп үләннәре баскан Сарсаз белән авылында яшәүче Николай Поливовның сугыш хатирәсенең шушындый хәлдә ятуына йөрәге әрни. Ул үз көче белән аз гына булса да хайкәлне тәртипкә тотарга тырыша, чөнки монда абыйсының хәтере саклана. Просто обидно. Бу бик кызганыч, бөтен җирдә тәртип, ә бездә нәрсә? Күрше Балшыклыда әнә халык үз һәйкәлләре белән хозурлана, ә бездә кеше көлкесе. Һәйкәлне 1970 елларда урнаштыралар. Шуннан бирле кеше кулы кагалганы юк, җирле халык хәзер плитәләре чатнаган хәлдә биредә сугышта вафат булган 100 кешенең исеме мәңгеләштерелгән. Моннан 3 ел элек Сарсыз белән авылында асфальт юл салалар, тик һәйкәлгә кадәр барып җитми, нибары 200 метр кала. Мне эта дорога вот так надоела. Бу юл инде тәмам баш авыртына әйләнде. Халык Казаннан, Пермь һәм башка шәһәрләрдән кайта, барысы да зарлана. Барысында да финанслар булма сәбәпле ди Шәңгәлче җирле үз идарә рәисе. Юлга көч җитмәс, һәм менә һәйкәлне төзекләндерергә вәгъдә бирә. На сегодняшний день, если по существу сказать, то все памятники на моей территории... Бүген безнең территориягә караган барлык һәйкәлләр дә ремонтка мохтаҗ. Бар тик Кушай авылында гына яхшы хәлдә. Кызганыч, алар һава шартларына чыдый алмый. Авыл җирлеге белән төзекләндерү өчен финанслар табу буенча сорау күтәрелде. Җиңү көненә һәйкәлне рәткә кертергә вәгъдә бирәләр. Сарсаз белән халкы бирегә 9 майга авылдашларын искә алырга җыелачак. Николай Поливов бөек җиңүнең 74 еллыгында Аллабуталар аша барырга туры килмәс дип өметләнә. Түбәнкама телевидениесе ярдәме белән Языр Рахман, Альбина Валиева, Рафаэль Ракипов, Яңа гасыр каналы. Үзегездән бер чыган мәсьәләләр хакында сез дә безнең редакциягә эш сәгатьләрендә 570-50-19 телефон номерына шалтыратып җиткерә аласыз. Бүген Татнефтьнең директорлар советы 2030 елга кадәр үсеш стратегиясын раслады. Утырыш президент Рөстәм Миннеханов рәислегендә үтә. Стратегиядә билгеләнгән төп бурычлардан нефть чыгаруны елына 38 миллион тоннага кадәр арттыру, запасларны 100%-ка тулыландыру, яңа газ-нефть химиясе комплексының беренче этабы объектларын төзү. Директорлар советы компаниясының хәзерге җитәкчесе Ноэль Магановны тагын 5 елга генераль директор итеп билгеләде. Теләчедә сыйкландырылган газ чыгаручы завод төзеләчәк. Суын чистарту өчен Кабан күленә нанопорошок сипмәкчеләре Татарстан өчен яңа проектларны бүген Татнефтехиминвест холдингның җәмгыять директорлар советы утырышында карадылар. Яңа төрдәге җитештерү усуллары, экология өчен файдалы 4 проект тәкъдим ителде. Кайсылары бездә төпләнәчәк? Бу хакта тулырак Гөлнас Сайфетдинова. Яңа завод республикада газ мотор ягулыгы базарын үстерүдә бер адым булачак дип фаразлыйлар. Хәзер 4 меңләп машина газда йөрсә, алга таба шәһәрдәге коммуналь транспорт, авыл хуҗалыгы техникасын шушы ягулыкка күчерү турында сүз бара. По нашим оценкам... Техниканың төре куллану режимына карап, елына 50 мең тонна сыйкландырылган табигый газны 2 меңләп автомобиль кулланачак. Моның өчен завод белән техника арасында инфраструктура мәсьәләсен хәл итәргә кирәк була. Завод төзү мәсьәләсе 2014 елда ук күтәрелгән иде, эш тукталды, кулланучы булмаганлыктан. Хәзер бу эшне инвестор башлап йөри. 2020 елга заводны сафка бастырган ниятлиләр. Бүген чыгында җирләр безнең бүленде. Теләчедә җирләрдә юллар эшләнде. Хәзер инде алып барылган эшләр проектлар буенча узганлардан без бергә барып кайттык. Мин дә бардым, Кытайга барып карап кайттык. Заводны төзү генә түгел, аның нәтиҗәлелеген тәэмин итү турында да кайгырталар. Моның өчен республикада 10 ягулык станциясе, шулай ук 5 мобиль комплекс булдырган ниятлиләр. Алар авыл җиренә дә барып җитәчәк. Шулай ук газда эшләүче техниканың да булуы зарур. Заводны төзү 3 миллиард сумга төшә, барлык инфраструктура белән проект 10 миллиардка җитәчәк. Газомоторное топливо, особенно в городах, это экология вообще, значит, ну, и по селу почему газомоторное топливо, у нас очень много расхода. Экология турында сүзне Израиль белгече дәвам итте. Аларның компаниясе суның чәчәк атуы белән көрәшүдә нәтиҗәле алым тәкъдим итә. Ысул Канада һәм Америкада уңышлы кулланыла, чыгымнар кими, нәтиҗәлелек югары диләр. 4 квадрат километрны 1 сәгать эчендә чистартып була. Бернинди җиһаз кирәкми. Бу куркынычсыз проект. Нано капсуллар суга эләгүгә аны чистарта башлый. Делаем эксперимент. Озеро Каман в этом году мы отработаем с вами эксперимент.
Значит, исходя из наших результатов, потом будем двигаться дальше. Проект жетекчиликне кызыксындырды. Аны Кабан күленче тартуда кулланачаклар. Тәҗрибә уңышлы чыкса, башка сулыкларда файдалану мөмкинлеге карала. Гөлназ Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Түбән Новгородта губернатор инаугурациясендә катнашты. Глеб Никитин 9 сентябрьдә узган сайлауда 68%-ка якын тавыш җыйды. Бүген аңа губернатор таныклыгы тапшырдылар. Төрле төбәк җитәкчеләреннән котлау сүзләре яңгырый. Президент Рөстәм Миңнеханов безнең стратегик хезмәттәш булган Түбән Новгород белән алга табада элемтәләрне ныгыту яклы булуын әйтә. Беренчедән, хәерле көн, добрый день, уважаемые коллеги. Очень знаковые события для Нижегородской области и для нас тоже. Нижегородская область наш стратегический партнер, и для нас очень важно, чтобы наши контакты очень серьезные, они развивались. Газ ягучы техниканың куәтен алар 8000 шақырымлык арада сыный. Бүген сәяхәтчеләр барысы да Казанда, олар Кытайдан Санкт-Петербургка газ ягылуында килә. Бүгенге тукталышлары Казан гаилә үзәге иде. Газдан егәрлек алучы машиналарны Илдар Сафиуллин да бәйләп кайтты. Казан су буендагы әлеге мәйданда техникаларның төрлесен күрергә мөмкин. Нинди генә булса да, аларны бер уртаклык берләштерә. Алар барысы да табигый газ белән йөри. Күргәнебезчә, халыкара автоярышта катнашучы техникаларда бүген башкалабызга килеп җитте. Алар арасында КАМАЗ машиналары да бар. Инде бу якта җиңел автомобильләр КАМАЗ һәм тракторлар. Бу якта исә җәмәгать транспортлары. Алар башкалабыз халкына һәм Казанга килгән кунакларга хезмәт күрсәтәчәк. Рәис әфәнде, яңа техника ачкычы алучыларның берсе 30 ел эчендә бу аның 8нче автобусы. Техниканың төрлесен дәшләргә туры килә. Ватылып үзәккә үткәннәрдә чыдамнары да була. Тик газныкына беренче утыруы. Хәзер инде автобуслар бик качественный, особенно менә бу Минскидан алып кайтыгалар. Ничә ел инде, бер 12 ел бар инде. Минский автобуслар бик әйбәт, бик удобный. Бүген Казанның автобус паркы шундый 30 техника белән яңартылды. Алар федераль программа һәм Татарстан субсидиясе акчасына алынган. Ел ахырына кадәр метан ягучы тагын 74 автобус Казанга кайтырга тиеш. По большому счету, вот эти вот автобусы, которые сейчас приходят по цене, не превышают стоимость дизельного, с учетом тех субсидий, которые мы даем. 3 ел эчендә башкалада автобуслар 45%-ка яңартыла. Хәзер Казан җәмәгать транспорты буенча Россиядә иң яңасы. Газның файдасын һәм отышлылыгын бүген халыкара автоярышта катнашып Казанга килеп җитүчеләр дә дәлилли. Алар Кытайдан Татарстанга кадәр 8000 чакрым юл узган. 4 октябрьдә техника Санкт-Петербургка барып җитәчәк. Чан Сянкуан 8000 километрны газ ягучы машинада үткән. Юлларда бернинди дә кыенлыклар булмады. Барысы да яхшы. Газ ярдәмендә акчаны да янга калдырдык әле. Газлы яңа автобуслар Казан су буендагы мәйданнан чыккач ук башкала урамнарына юл тота. Илдар Сафиуллин, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанның Игенчеләр сарае каршында ветеринария хезмәткәрләренә 101 Lada Largus автомобиль ачкычлары тапшырылды. Баш ветеринария идарәсе оешуга быел 25 ел. Аларны бүген премьер Алексей Песошин тәбрикләде. Әлеге тармакта күп еллар эшләгән алдынгылар дәүләт бүләкләре дә алды. Март аеннан республикада күчмә участок ветеринария пунктлары эшли. Аларда тоякларны эшкәртү, дәвалау җайламаларда урнаштырылган, яңа машиналар да мал табибларының эшен тиздәтә, салонда хайваннарга ярдәм күрсәтү өчен барлык җайламалар һәм әлбәттә препаратлар да бар. Татарстанның алтын куллы егет кызлары үз осталыкларын Будапештта күрсәтә. Бүген Венгрия башкаласында эшче һөнәрләр чемпионаты ярышлары башланып китте. Анда Европаның 29 иленнән килүчеләр көч сынаша. Катнашучылар арасында Россия командасы да бар. 48 һөнәр иясе арасында 6 татарстанлы республика данын яклаячак. Безнең егет кызлар робот техникасы, балта остасы, эшмәкәрлек, медицина һәм социаль хезмәт юнәлешендә ярыша. Монда Татарстанның үз күргәзмәсе дә бар. Казан 2019 елгы чемпионат хуҗасы буларак тәкъдим ителгән. Бу көннәрдә Будапештта 19 волонтерда бар, алар тәҗрибә туплый. Әллә каз шунда, әллә кабак. Буа шәһәренең көнбатыш бистәсендә яшәүче Илсөяр Шәһәбетдинова үз бакчасында гаҗәеп яшелчә үстерә. Кыяр помидор түтәлләре арасында шаккаткыч кабаклар тамыр җәйгән. Кабак урынында ниләр үскәнен Нияз Рахман күреп кайтты. Орлыкны күрсәтеп, кайтып бирделәр. Бу гаҗәеп кабакларны үстереп Илсөяр Шәһәбетдинова күптәнге хыялын чынга ашыра. Орлыкларны махсус сатып ала ханым, алмалы кабак дип атала ул. Казлары игътибарны ярата икән. Әнә шулай җил давылдан саклап, иркәләп үстердем дип акчачы. Менә шуларны чыгып иртә белән һәр көнне карый идем инде. Алар елына бик каты яраталар. Салкында үсмиләр. Күпләрдә бу гаҗәеп кабакларны ашарга ярыймы дигән сорау туа. Казларга алма тутырып булмаса да, бәлеш пешереп карарга исәпләре бар. Алар белән инде пирог пешереп карыйбыз. Тәме булса, икенче елга тамыр тотабыз. Алла бирсә. Безнең кулыбызга
шундый үзенчәлекле декоративный кабак барлыкка килде. Козкабаклар балаларда да зур кызыксыну уята. Сирине кызы белән мәктәптә узачак күргәзмәдә барсында шаккатырырга җыена. Күршеләре Илсияр апа үстергән кабакны алар кул астындагы җиләк-җимеш яшелчәләр белән танымаслык итеп үзгәртәләр. Менә бу козкабакны ясар өчен biz инде беренче эш иттереп казның күзләрен ясадык. Күзләрен ясар өчен менә монда кара милеш алынды инде. Мондый кабаклар үстерү соңгы вакытта бакчачылар арасында модага кергән нинди генә формада һәм зурлыктагылары юк. Кабакка охшаш булсалар да үзләре кавын карбыз гаиләсенә карыйлар икән. Мондый могҗизалар арасында инде карбыз редиска халыкны шаккатырды инде. Киләсе язда бакчаларда тагын нәрсәләр тишеләсен Ходай гына белә. Нияз Рахман, Наталья Смирнова, Ойрат Насрулов, Яңа гасыр каналы. Башка яңалыкларга күчәбез. Сәхнәдә бию пәрин уйнатып, мәңгелек буран куптармакчылар Галискар Камал театры яңа сезон ачарга әзерләнә. Тамашачыга санаулы көннәр исәнмесез мәңгелек буран һәм бию пәри премьералары тәкъдим ителәчәк. Әле сезон ачылмаган аңа 9 көн вакыт бар. Театр сәхнәсендә инде тормыш кайный. Кемдер репетициядә, кемдер әлегә текст ятлый. Яңа сезонның беренче премьерасы Шыңгыз Айтматовның гасырдан озын көн әсәренә нигезләнеп эшләнгән Мәңгелек буран спектакле. Хәзерге вакытта кече сәхнәдә репетицияләр бара. Спектакльне тамашачыга 4 ноябрьдә күрсәтәчәкләр. Аны Илгиз Зәйниев куя. Шыңгыз Айтматов әсәрен сайлаулары юкка түгел. Быел танылган язучыга 90 яшь тулган булыр иде. Инде әсәр сайлау башланган декабрьдә менә һаман дәвам итә әле. Быел яшь драматургларга да урын түрдән. Яңа татар пьесасы конкурсында җиңүче авторлар Энҗе Гыйззәтова, Гүзәл Сәгыйтова пьесалары кече сәхнәдә куелачак. Сөмбел Гафарованың әсәрен чит илгә үк алып бармакчылар. Кытайда чакырылганнан Кин дигән шәһәргә фестивальгә, анда без Сөмбел Гафарова язган, Фәртәбый куйган спектакль, килмешәк спектакль белән булачакбыз. 2019 елда гастрольләр күп булса да, бу сезонда 4 яңа спектакль куячаклар. Безнең яшь режиссерыбыз Айдар Забаров, укадыр апрель айында Александр Володинның пьесасын «Пять вечеров» исемләнгән пьесасын, ул санаулы кичләр дип атачак, атады инде. Шул була. Мин Мансур Гыйләҗевнең яңа әсәренә тотындым. Традиция буенча сезонны зәңгәр шәл белән ачачаклар. Раля Вәлиуллина, Мирзалишев, Яңа гасыр каналы. Хәзерге вакытта Казанда халыкара премьера Сөембикә операсы бара. Зур дәүләт белән идарә иткән бердән-бер татар хатын кызының язмышы Казан, Мәскәү һәм Касыйм шәһәрләре күренешләрдә тасвирлана. Либретто авторы Ринат Харис сүзләренчә, әлеге опера өстендә эшләү Сират күпере аша үтүгә тиң була. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында хәзер хәбәрчебез Айгөл Бәдретдинова эшли. Айгөл, синең тәэсирләрең нинди? Хәерле кич, Фәнис. Сөембикә операсы чыннан да күптән көтелгән тарихи театраль вакыйга. Шуңа күрә дә бүген биредә алма төшәр урын юк иде. Билетлар инде җәй көне үк сатылып беткән. Бу минутларда беренче күренеш ахырына якынлашып килә. Сөембикә операсы барлыгы 3 күренештән 6 картинадан тора. Вакыйгалар Казан, Мәскәү һәм Касыйм шәһәрләрендә бара. Әлеге опера тулы бер дәүләт белән идарә иткән хатын-кыз һәм аның ачы язмыш хакында гына түгел, гомумән бу дәүләтчелек тарихы. Шуңа күрә әлеге опера өстендә эшләүне либретто авторы Ринат Харис Сират күпере аша чыгуга тиңли, чөнки биредә тарихи фактларны да истә тотарга кирәк. Шул ук вакытта байларны да, хәерчеләрне дә үпкәләтмәскә. Һәм инде композитор Резида Хиярова искиткеч матур музыка яза бу опера өчен. Ул Сөембикәнең хатын-кыз буларак барлык матурлыгын да ачып бирә. Һәм инде бүген Сөембикә партиясен опера һәм балет театры артисткасы Гөлнара Гатина башкара. Аның үзеген сезгә дә тыңларга тәкъдим итәбез. Кызыклы факт инде финалда көтелә. Сөембикә манарадан сикерми, тоннельдан чыга. Бу аның мәңгелеккә караңгыдан яктылыкка чыгу символы. Менә бу минутларда инде антрактта башланды. Һәм инде без операга кушылырга шулай теләк белдерәбез. Әле иртәгә дә куелачак опера, инде билетлар алмыйча калучыларга борчылырга кирәкми, чөнки аны әле апрель аенда да күрсәтергә планлаштыралар. Фәнис. Рәхмәт, Айгөл. Турыдан-туры эфирда опера балет театрыннан Сөембикә премьерасыннан минем коллегам Айгөл Бәдретдинова иде. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Болгар
Болгар радиосы тәкъдим итә. Үткәннәр сагындыра концертының дәвамы. Театральләштерелгән тамашага сез дә рәхим итегез. 6 октябрь Пирамида. Башлана 18 сәгатьтә. Ришат Тухватуллин 30 төтен дигән яңа концерт программасы белән сезнең төбәктә 30 сентябрь, 1, 2, 3 октябрь Йорчаллы, 6 Самара, 7 Тольятти, 8 Дмитровград, 9 Ульяновск, 12, 13, 14, 15 октябрь Казан, 17, 18 Буа, 19 Опас, 20 Кузнецк, 24 Сызрань, 25 Саратов, 27 Саранск. Яшикләве 6+. Кадерле дуслар, 5 октябрьдә Галәскәр Камал театры данлыклы Зәңгәршәл спектакле белән яңа сезонын ача. 113 сезонда сезнең өчен яраткан спектакльләр, яңа премьералар һәм юбилей кичәләре. Билетлар кассаларда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Белкада ял көне ташламалары. Бары тик 3 көн шәшке, мутон, янут, каракүл туннарга 45%ка кадәр ташлама. Белка, Татарстан 7. Сезнең күзегез икеләнми. Эльдорадода 2 файда. Рассрочкага теләгәнегезне алыгыз. Яки киләсе сатып алуга бонус аласыз. Диагонали 109 сантиметрлы Samsung Full HD телевизоры 8500 сум картага бонус белән, я булмаса рассрочкага рәсмиләштерегез. Сезне Эльдорадода көтәбез. Айдар һәм Алмаз Юнусовлар игезәкләр шоу программасы белән Татарстанда. 1 октябрь бөгелмә, 2 Ширмешән, 7 Нурлат, 8 Кукмара, 9 Саба, 10 Теләче. Җырмың, баян, тальян моңнарына бай булган тамашага кил инде. Яшикләве 6+. Самый веселый концерт осени музыкальца «Бантуй» шагает по стране. 9 октября Саратов, 10 октября Кузнецк, 11 октября Сызрань, 12 октября Ульяновск, 23 ноября Саранск. Раскрасьте осень песнями, играми и шутками от лучших звезд татарской эстрады. Расим Низамов, Чулпан Юсупова, Ильназ Бах, Альфина Азгамова, Мунир Рахмаев и многие другие. Ведущие концерта Абрих Абриев и Фарид Галиев. Зрителей ждут памятные призы. Завод поликарбонатов «Казаньоргсинтеза» отмечает 10-летний юбилей. За несколько лет с момента открытия завод сформировал новый рынок и стал флагманом в своем сегменте. Уникальные технологии, безопасность и экологичность производства, широкое распространение продукции, растущие показатели продаж. Завод поликарбонатов продолжает увеличивать мощности, внедрять инновационные разработки и с уверенностью смотрит в будущее. «Казаньоргсинтез» – непрерывное развитие. В доме моем случилась беда. Мыши гуляли туда и сюда. Тогда приобрел я клей «Котофей» и за неделю поймал всех мышей. Мюзикл на льду «Руслан и Людмила» со 2 по 5 ноября. Татнефть-арена. Болгар радиосы тәкъдим итә. Үткәннәр сагындыра концертының дәвамы. Театральләштерелгән тамашага сез дә рәхим итегез. 6 октябрь Пирамида. Башлана 18 сәгатьтә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе, җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Сентябрьдә 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урама 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта явым-төшемнәр көтелә. Температура 10 градус. Булытлы циклон тәэсирендә республикабызда яңгыр явачак. Төнге сәгатьләрдә температура урыны белән 0 градусны тәшкил итә. Төн якын чыгышта көндез җылылык 11 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелеевскида алмашынучан булытлы һава, шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Җомга көнне җилле һәм салкын һава вәгъдә итә синоптиклар. Пәнҗе шәмбе төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балташта көн булытлы һәм яңгырлы булачак. Яңгыр вакытында җил секундына 16 метр тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелә. Температура +9 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Норлат, Аксубайда көндезге сәгатьләрдә яңгыр явачак. Җылылык 11 градуска кадәр. Кыз киреләнсә, кыштан яман диләр. Шулай да ул бер кайчан да матурлыгын югалтмый, бары тик төсмәрен генә үзгәртә.
Хотите встречать рассвет из окон вашей квартиры, наслаждаться свежим воздухом и прекрасными видами? Тогда вам в жилой комплекс Приволжский. Торопитесь, продажи в новых домах только начались. Телефон 561 08 81. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән СМУ 12 җәмгыяте. Кулай бәядән фатир сатып алырга ашыгыз. Кирпеч йортта аерым җылыту системалы әзер квартирлар Приволжский торак комплексында. Саф һава һәм Идел елгасына гаҗәеп матур күренеш. Белешмәләр өчен телефон 561 08 81. Башкалабыз Казанда яңгыр явачак. Температура 10 градуска кадәр. Көньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.